والليل إذ أدبر. Пленар отырышына Құр'ан аятын оқудан башладылар. Қазан саммит иллер арасында яңа элемтәләр урнаштыру өчен үзенә күрә бер күпер булып тора. Россиядә 20 миллион мөселман яши. Ислам икътисадын үстерү өчен мөмкинлекләр зур. За последние 3 года Соңгы 3 елда Россиянең ислам оешмалары берлеге дәүләтләре белән товар әйләнеше 15%-ка артты. Хәзер уртак проектларны җәелдерү өчен иң кулай вакыт. Бу беренче чиратта логистика һәм төньяк-көньяк халыкара транспорт коридорын булдыруга кагыла. Россия базарында бушаган киштәләрне ислам илләреннән килгән импорт белән тутырырга була. Саммит Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме эшчәнлеге кысаларында уза. Аның рәисе Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Ул икътисадка тискәре йогынты булса да, җанлану сизелүен әйтә. Хәләлне куллану чыгымнарының ислам финанс технологияләренең үсеше дә фаразлана. Казань саммит позволяет продемонстрировать исламскому миру широкие возможности российских регионов с мусульманским населением. Важно продолжить системную работу в сфере дальнейшей корректировки законодательств по регулированию исламских финансовых инструментов, адаптации финансовых организаций к новым вызовам и условиям, изучение и использование положительного опыта других стран и регионов в области исламской экономики, поддержки мусульманских стандартов, привлечение инвестиций из мусульманских стран в российские регионы, а также дальнейшее развитие индустрии халал. Татарстанда 100-дән артык оешма хәләл продукция җитештерә, 20-дән артык аны читкә чыгара. Сәүдә өлкәсендә республика Берләшкән ислам хезмәттәшлегенә караган 24 ил белән элемтәдә. Россия белән ислам илләре арасында элемтәләрне ныгытуда Рөстәм Миңнехановның зур өлеш кертүен билгеләп үтәсе килә. Хәләл бизнес өчен кызыклы, хәтта ислам илләренә булмаган инвесторларга да. Әйтик, азык-төлек җитештерүче компания, аларның да хәләл продукты бар. Аларга бу күбрәк кулланучыга барып җитү өчен кирәк. Ризык, хәләл косметика, туризм буенча да шуны әйтергә була. Дөньяда 2 миллиардка якын мөселман яши. Ислам продуктларына киткән чыгымнар 6,5 триллион доллар белән исәпләнә. Хәләл ул ризык кына түгел, яшәү рәвеше дә. Һәм бу продуктларны мөселманнар гына әзерләми, һәм мөселманнар гына кулланмый да. Ихтыяҗ ел сайын арта. Кием булсынмы, дарулармы, туризммы, һәр юнәлештә үсеш юллары бар диләр. Әйтик, Сингапур кебек кечкенә генә ил. Анда елына 22 миллион кеше була. Чөнки 90% продукция хәләл стандартларга туры килә. Хәләл вакцина, хәләл дарулар буенча да проектлар кирәклеген билгеләп үтә кунаклар. Татарстан традиционно выступает инициатором и проводником. Татарстан гадәттәгечә күп башлангычларга нигез салучы булып тора. Проектлар дәүләт арасында икътисади, сәүдә, гуманитар хезмәттәшлекне ныгыту өлкәсендә булсынмы, бу бүген бик кирәклеш. Соңгы елларда Татарстан белән Төркмәнстан арасындагы мөнәсәбәтләр яңа югарылыкка күчте. КАМАЗ, Татнефть, вертолет заводы кебек зур оешмалар белән хезмәттәшлек итәбез. Гомумән саммитта катнашучылар Россиянең ислам илләре белән хезмәттәшлеген арттыруда Татарстанның өлеше зур булуына сызыклый. Казан саммит играет важную роль в восстановлении исламского вектора внешней политики России. Казан саммит Россиянең тышкы сәясәтендә ислам юнәлешен торгызуда мөһим урын алып тора. Ислам илләре Россиягә теләктәшлек белдерә. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркемен аерым билгеләп үтәсем килә. Минтимер Шәймиев, Рөстәм Миңнехановка рәхмәтем шиксез. Миңнеханова все эти годы занята поиском друзей для Татарстана. И считайте, что одного хорошего друга вы получили. Спасибо. Kazan Summit 2022. Саммитның программасы кызыклы. Нигериядә мөселманнар күп һәм без хәләл индустрияның үсеше белән кызыксынабыз. Без Россия, бигрәк тә Татарстан белән элемтәләрне ныгытырга дип килдек. You guys should be proud about that. Доминикана Республикасы Россия һәм Татарстан белән хезмәттәшлек итә. Мөселманлык җепләрен арттыру өчен мөмкинлекләр күп. Halal industry. Без Татарстан турында беләбез. Сездәге балны Һиндстанда яратып кулланалар, күпләп алалар. Казан саммит 3 көн дәвамында барачак, 100-дән артык сессия каралган. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.